Xayrlı kün, hürmetli karşılarımız. Bugün bizim Dünya Stüdyosu'nda konak var. Ol tarih fenleri kandidati İlşat Fezrahmanov. Xayrlı kün İlşat. Bugünkü şuraşuğumuzun sebebi var. Mene şuşunday яңа гына табадан düşkən kitap. Ol Qılıy Babay nesili дип атала. Һәм İlşat әлеге kitapның төзүчеләренең берсе. Менә шушы kitapны төзергә нәрсә этәргеч бирде İlşat? Кем бу Qılıy Babay? Аңлатып китәле безгә. Әлеге kitapны эшләү bir яктан тиз дә булды, икенче яктан караганда ул инде бүген генә тотынган эштә түгел. Ул Гарапша абый әле 1950 елларда ук үзенең гаиләсе, нәселе хакында кулъязмаларын язып калдырган Гарапча шрифт белән. Һәм Гарапша абый үзе безнең авыл Нәрәйне кышлау авылы хакында шулай ук күрше авыллар хакында да шактый гына мәгълүматлар туплап, шуларны кагазга теркәп куйган. Менә бу Гарапша абай ул инде укытучы булганмы, дин әһле булганмы, кем булган? Ул кичкенәдән ук исламга нык тартылган, ул гомере буена шул мәчет юлларын таган кеше, күп еллар дәвамында Казандагы татар зиратында каравылчы булып торган. Менә бу Qılıy Babay нәселе, монда шәҗәрәме? Нәрсә сурәтләнә монда? Шәҗәрәсе дә бар, шәҗәрә генә түгел, монда инде истәлекләр, гаиләдә булган, авылда булган хәлләр турында күп кызыклы гына истәлекләр тупланган. İlşat, менә синең бу китапны эшләүдә синең хезмәтең нидән гыйбрәт булды? Нәрсәләрне башкардың син моны? Төп авырлыгы шул кешенең бит инде ул заманның язу үзенчәлекләре дә башкачарак, шрифты да башкачарак, шул бер тәртип буенча китап рәвешенә китерү шактый әзерлек тәсир ителгән нәрсә. Инде менә шуларны туры китереп эшләп чыктым инде мин булдыра алганча. Бу синең беренче эшләгән эшеңме? Нәкъ менә китап рәвешендә шушындый рәвештә яны беренче мәртәбә эшләп чыктым. Тагын бу эш дәвамлы булачакмы? Шәҗәрә буенча гына түгел, татар тарихы бик бай ул. Аның башка юнәлешләре дә күп. Шулар юнәлешендә эш хәзерге көндә дә бара. Мәсәлән, шу лашманнар темасын киң даирәдә карыйм инде мин. 18-19 гасыр тарихын барлыйм, татар тарихын. Эшләреңдә уңышлар телибез. Бүген безнең Дөнья Студиясында кунакта Тарих институтының фәнни хезмәткәре, тарих фәннәре кандидаты İlşat Fezrahmanov булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.